Татарстан Республикасы президенты 2023 елга Дәүләт Советына юллама белән чыкты. Юллама республика тормышының мөһим юнәлешләрен чагылдыра. Президент дөньядагы хәзерге катлаулы хәлгә ачыклык кертте, гаилә, балалар, ватанпәрвәрлек, ата-бабалар мирасын саклау төшенчәләренең әһәмиятен билгеләп үтте. Теманы Алия Галиуллина дәвам итә. Чыгышымны Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмов ярты гасыр элек язган сүзләрдән башлыйсым килә. Бер канатың була туган телең, бер канатың була туган җир. Кышка гына түгел, кешегә дә канат кирәк була торгандыр. Сен чыннан да илем әкияттәге чабып барган атка охшаган, шушы ике канат бар чагында киләчәккә илем ышанам. Рухи хазинәләрнең тулайын бер системасын булдыру, тәрбия эшен камилләштерү, ил күләм иҗтимагый институтларны үстерү буенча киләчәктә җитди бурычлар тора. Президентның кагылмаган мәсьәләсе калмады безнең иҗтимагый тормышыбызда. Ләкин чыгышын Мөдәррис Әгъләмов шигырь белән башлап җибәрү, әлбәттә, мине шагыйрь һәм язучы буларак, әлбәттә, минем күңелемә сарымай булып ятты, бырыңгылар әйткәнчә. Милли мәдәнияткә һәм гореф-гадәтләргә, традицияләргә багышланган ел дип игълан итү, әлбәттә, безнең искә зур бурычлар итте. Монда әлбәттә татар мәдәнияте һәм татар традицияләре турында гына сүз бармый. Безнең Татарстан яшәгән барлык халыкларның мәдәнияте һәм традицияләрен саклау турында сүз бара. Халыкка һәм иҗтимагый оешмаларга, һәр гражданнарга мөрәҗәгать булып яңгырады. Чөнки бүгенге көндә ул ачыктан ачык әйтте, безнең менә бүгенге замананың җиңел булмаганын, шуның өчен шушындай вакытта безгә барыбызда да бердәм булырга кирәк, бер-беребезне ишетергә кирәк, хөкүмәт мул, халыкмы. Шуның өчен кулга-кул тотынышып, бергә эшләргә кала булган бурычларны үтәп барысында. Агросәнәгать комплексы республика икътисадының иң әһәмиятле тармакларының берсе булып тора. Татарстан азык-төлек продуктларының төп төрләре белән тулысынча тәэмин ителгән. Ул кайбер чит төбәкләргә дә шактый күләмдә азык-төлек чыгара ала. Личный подсобный хозяйстволар буенча да безнең общий алсаң хайван башы республикада, безнең Россиядә иң зур 928 мең баш. Аның буенча да президент бүген әйтеп узды. Личный подсобный хозяйство, крестьянский фермер хозяйстволарга да ел сайын безгә бу елда 2 миллиардтан артык сум бирелде. Шул эшне киләчәктә дә барачакбыз. Президентның бүгенге чыгышында бик күп безнең өчен мөһим мәсьәләләр әйтеп үтелде. Милләтләрне берләштерү, оештыру, төрле чаралар эшләү. Булар барысы да кабаттан актуаль булачак. Ул һәр вакыт актуаль, ләкин тагын да ныграк менә аларга басым ясалачак дигән сүз. Тагын бер өстенлекле юнәлеш мәгариф системасын үстерү. 2023 ел Россия Федерациясендә укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Бу ел инде безнең мәгариф өлкәсендә дә гомумән районнар, шәһәрләр, республика күләмендә бик зур кызыклы матур чаралар уздырылачак һәм миңа калса менә шушы ел ул менә ниндидер бер илһам дип әйтим, кызыклы ниндидер яңа идеялар, проектлар үстәячәк дип уйлыйм. Шуннан да җәмгыятьнең тынычлыгы, халыкларның бер-берсе белән аңлашып яшәве, ул һәрвакыт дәүләт һәм иҗтимагый оешмалар арасында диалог булуында. Без бу диалогны бар дип саныйбыз. Чөнки президент үзенең чыгышында Татарстан халыклары ассамблеясы эшчәнлегенә, Татарстанның халыклар дуслыгы йорты эшчәнлегенә югары бәя бирде. Димәк, без дөрес юнәлеш тотабыз һәм милли хәрәкәт вәкилләре, дәүләт органнары бу юнәлештә эшне дәвам итәчәк. Республика программалары халыкның ихтыяҗларын исәпкә алып төзелергә тиеш. Бу кешеләрнең тормыш сыйфатын алга таба яхшыртырга мөмкинлек бирә. Бу фикерләр экономика буенча, бу фикерләр гаилә буенча, бу фикерләр балалар укыту буенча һәм мин әйтәсе килә, менә бу фикерләр без алга барырга тиеш. Без экономиканы күтәрергә тиеш һәм кешенең сәламәтлеге, кешенең культура буенча менә бу бүтән сорауларны кеше әйтә торган сораулар безгә без менә шушы сораулар буенча барырга тиеш. Россия халыклары мәдәни мирасы елының дәвамы буларак 2023 ел республикада милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Алия Галиуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.